26 апрель ул бүйük шагыйрыбыз Габдулла Тукайны татар халкына бүләк иткән көн. Бу көндә Казаныбызда, республикабызда һәм татарлар яшәгән һәр төбәктә матур чаралар үткәрелә. Шундый матур бәйрәмнәрнең берсе ул Казаныбызның үзәгендә Тукай һәйкәле янында уза. Ул шигърият бәйрәме. Менә шушы бәйрәмнән кайбер мизгелләрне һәм шушы чарага җыелган милләттәшләребезнең уй-хисләрен сезгә дә җиткерәбез. Бары илем, телем белән бәхетле була алам. Илемнән дә, телемнән дә айыра күрмә, Аллам. Татар иле булганда, Татарстаныбыз булганда, безгә яшәргә дә яшәргә әле, телебезне саклап, мин инде Тукай көнендә Тукайга нисбәтле шигыремне укыйм. Толстойда минем hiç işim yok. Пушкинда да минем yok кайгым. Dünyadагы барлык büyüктән дә büyüгрәк минем Тукайым. Сүз булсынга сөйләү түгел бердә, hiç әйткәнем түгел сүз юктан. Büyüкләр күп, Тукай берәү. Миңа 1000 мәртәбә якын үз Тукай. Гоголь булса ни дә Лермонтов ни, аермасы миңа юк аның. Мин Гогольнең шинеленнән түгел, бишмәтеннән чыктым Тукайның. Шигырь итеп ятлыйм бу дөньяны, көй итамын көндә сүз итам. Шигырь дигам Тукай кыйблам минем, мин Тукайга карап йөз тотам. Башка халыкларга катышым юк, бүтән милләтләрдә юк кайгым. Мин туялмам җырлап үз халкымны, мин туялмам җырлап Тукайны. Мин әле кая барам дип дәшәм, безнең димен барыр юл кайда. Юк үткәнен түгел, татарымның киләчәген эзлим Тукайдан. Хәбәр көтмим ерак йолдызлардан, юк кояшта эшем, юк айда. Үткәннәрдән кайтып килгән чакта, тукталасы иттем Тукайда. Рәхмәт барыгызга да. Келешек буыннан біздің татар балалар үшін бек көп жазған кіші сен ұнытпарын үшін татарлар. Рахмет. Шушы бүгінгі вәзгиет вақытында мен бір жазған шигырым еске түсті. Ол Тукайларны да, желелерін де ойлап, шын шағырлар туынды. Бұғыланған шақта ил қарабы, davullarga uralgan şakta yasak talep ite, yasak sırrı merhametsiz dingiz kırban gerek bula yasakka. İn mukaddes canlı talep ite, çın şairinin fidayı şağı davulga tin, kitamı dingiz mengeliknin salkın şağı. Тукайның bütün уйлары, хисләре татар халкын яклау, саклау өчен булган. Һәм дөньяда сибелгән bütün халыкка хезмәт итүче татар халкы яшәргә тиеш. Хукукларына түгел, ул яшәргә тиеш. Bütün телебезне, моңыбыз белән бүтән милләтләрнең хөрмәтенә лаек булыр дәрәҗәгә җиткергә кирәк. Рәхмәт бәйрәм белән, кемнәр белә, бүтәнегезгә кайнар сәлам, иң изге теләкләрем. Бергә булыйк, бергә яшик, bütün милләтләр белән якын дус булып яшик. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы, китәрәм мин карт булсам да авыр тауны, күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз, шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә, без китәбез, сез каласыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Ясадымны туфрак белән күмгәндә. Менә Hürmetli millettaşlar, hürmetli konaklар, edebiyatımızın süyücüler, bugün şundan da zor beyram. Hem ikinci yaktan içinde bugünkü vaziyette, bugünkü katlalı şırda içinde canı bulgan, gami bulgan her kişi bizlerin vatanının yazmışı turunda, ili yazmışı turunda, dili yazmışı turunda,
gelecek ballarının, buğunlarının kazmış durumda uylana dep oyluyum. Ana bu hazır ukaya şakşı görüp, şunun bir belgisi dep eseplayım. Saqlıq Respublikana dep atalar. Atlantida kalkıp çıkıp gütersin idi uzanını. Көңілде ерткен дәулет бар, Saqlıq Respublikana. Губерниялап, дүгүбірдетіп, тарқатырға татарны, ақ патшаларының қиялы, Saqlıq Respublikana. Sen türәмі, қатар байымы, ұнытмайық, пайдан келіп шыққанны, елге, закат, үліш шығар, Saqlıq Respublikana. Demokrat mı, komünist mi, mı, sul mu, urta mı? Gerek şakta anlaşıyık Saqlıq Respublikana. Bakıt dilinde yaşayım deyip ayta almayayım inanı. Kim bulsak da ceptaş bulayık Saqlıq Respublikana. Beyler kuturuna deyip, ahlak yok deyip, bilem, kimdir sugunadır bugün, attanını da ananını. İmendik bulsa tüzer biz, Saqlıq Respublikana. Cumhuriyet deyip, çın irlerinin küp aktı şahit kanı, Respublika. Latin sözü, büyük isim, Saqlıq Respublikana. Bunday günler bizde günde kavatlanıp da tıra bir oylaganda. Lakin til deyip, halıq deyip, Tuqay deyip söyleşirge yaratabız. Lakin til turunda koygurtup, halıq turunda koygurtup, Tuqay mirasları bulup yaşay bilmeybiz. Aytik küp mıgına til deyip söylensen de, mekteplerinde, avullarında tuğan tilini öğrenip yokka şıkkan iken, bitip bara iken, bu üngetigi inqirazının bir korkunç başlangıcı gibi kabul edilir. Elbette Tuqay günü, Tuqay ismi her vakitte көңілге жылылық алып келе, yaz, ümit var көңілде. Belki şu yazdan soң dünyalar tағы da açılıp gider kibik tuyula. Ümit bilen yaşayık, ümit bilen. Başka yol yok. Yoqla tuğan dilni, Tatar dili, bulur məngili. Şuşu diline vara urman şauli, Ağım sular deşer şu dilde. Canımızı Tatar sözü, sirli bir mum bulup iştilem. Mihribanlı bulup, merhametke gelip, bu cihanға para iğilip. Saqlayama günni, yoqla tuğan dilni, Tatar Bu ana tili beyrami bo'larga teshib. Siz tuğan tili beyramine keldingiz. Ben ana tili beyrami deyman. Çünkü bütün Türkiye xalqlarda ana tili deydi. Niye için ol ata tili tugul? Ayda ata tili deyapti. Ol bit ana tili. Tuğan oğul, tuğan til bilansa da yarayı. Tatar tili de. Biz o'sganda maktabdaymiz. Dersinin raspisanisinde ana tili dersi deb yozilaydi. Nik tilni o'zgartasiz, men bilmayman. Mana nechalar martabalar men yozib chiqdim, nechalar martabalar chiqdim. Tigilarini qo'llanamiz. Lekin eng birinchi ona tilini degan so'zni qo'llanamiz. Çünkü ona saqlay, jırlarını, beyitlerini saqlay, biyulerini, milli osh pishiruvlarini, milli tigulerini, shigulerini ona saqlay bizning millatni. Ol ana tili bayrami bo'lib Davul, dünya dolu derviş canlı bende.
Йөрәк белән йөрәк ничә кабат зан бүлгән мәлдә. Мин бары тик яши. Рух зинданы шыгрым, шын көткәнгә дәшел инде сафта. Исән кие җиназаңны укып, күмеп куйган чакта. Мин бары тик яши. Ашык-пышык ак ямаулык тегеп күңелдәге кергә, 7нче кат күк дип белгән йолдыз тулы җирдә. Мин бары тик яши. Шытмаган гөл, юш килмәгән төшнең 1000 кат алып үчен, йөрәгемә ачкыч таба алмыйча, ваз кичкәннәр өчен. Кабатлыймын. Мин бары тик яши. Мин Тукай белән бер кадәр шөгыльләнгән кеше буларак, әле Тукайны ашар моментлар бар дип саныйм. Чөнки аның иҗаты энәсеннән җибенә кадәр дигән сүз бар бит. Ләкин әле энәсеннән җибенә кадәр эшләнмәгән дип уйлыйм. Икенчедән, менә Тукайның энциклопедиясе чыкты. Мин шул энциклопедияның русча һәм инглизчә тәрҗемә иттерәсем килә. Дөньяга Тукайны танытырга телим. Габдулла Тукай, туган айылым, менің котырмамда. Дөңсөдөгү айылым турган өң башка, булагы бар тамшандырган мөл кашка, бары сүйкім суунун таамыны таанымал. Туган айылым, денем, каным, жаным ал. Ушул жерде Кудай мага жан салган Куран сөзүн окуп мында таң калгам. Татаалдыгын билип жолдун алдымын, үйрөнгөмүн, пайгамбардын тагдырын көздө калып, балалыктын элеси алып кеткен мени мезгил кемеси, келечектин улуу жолун карагам, ороз салып баратканда жанагам. Көптү көрдүм, өмүр сапар узунда, көп жол күтөт мени ушул учурда. Мейли тагдыр аркай жакта сынасын, туган айылым жүрөгүмдө турасың, туган айылым карегимде турасың. Билесизми, мен ойлойм, мына бу бейрамга келген кишинин көңүлүндө үмүт уты яши. Нак мына үмүт уты биздин барыбызда мында жия, Аллага шүкүр, рахматкын этеси келе. Мен сүйүнөм Тукайыбыз булганга. Чөнки чынлап та һәр халыкны, әлеге халыкның символына әверелгән шәхесләре саклап тотып килә. Һәм Тукайыбызны без символ буларак бәялибез икән. Шул вакытта аның хезмәтенә соклану һәм аның хезмәтләре аша бүгенге безгә бәя бирәбез. Тукай безне бүген дә яшәргә өйрәтә, киңәш бирә. Ул күңелеңдә аның белән барбы сөйләшәсең. Минем гаҗәпләнәм, без еш кына зарланабыз. Мин әйтәм, Тукай вакытында рәхәт булганмы, җиңел булганмы Тукайга? Ул нәкъ шундый ук авыр хәлләрдә калган. Ләкин Тукайдан әлеге өмет хисе бер вакытта китмәгән. Ул хәтта инде ясәдем күмелгәндә дә ул сыкрану хисләре белән үзенең шигырьләрен язганда да, үзе турында язганда да халкының киләчәгенә өмет белән караган. Һәм Аллаһка шөкер, менә һәр елдагыча Тукай бәйрәмендә халык бик күп, яшьләр бик күп. Димәк, әле төрле уку йортларында, мәктәпләрдә Тукайыбыз турында сүз бара, сөйләшү бара, укытучыларыбыз эшли, Аллаһка шөкер. Әлеге кыенлыклардан без әнә шул рәвешле бердәм булып, һәм Тукайыбызның барлыгын белеп, шуңа таянып чыгарга тиешбез кебек. Аппаратлар күптән шавып узды. Һәм һава да бетте. Кәдә. Кисек баш күк ага безнең тормыш. Кичә шулай. Бүген иртәгә Аллага да килә таянасы. Кайда диеп безнең якты юл. Без китмибез. Шапшак караңгыдан
Сары құртлар суза күкке қул. Урманның да китті шүрелесі, ташлап кетіп барды ауылдан. Қолаларда быйыл хәйер сырый. Былтыр міскін шашып ақылдан, суанасы суларыны ят итті, табалмағаш алтын тарағын. Аналарын көре алмай ятимнер, заман ізли алтын қарағын. Қараңғыда үйір бүре қайнашалар ұшақ тирәли. Кәже білен сарық бір қапшықта туған тіліне келі. Әлләли, кірге батты мұнша көрмес тұрмыш, шитлігіннен ұшты қышлары, мүқәдес сас, тынды ойнауыннан. Заман үзді аның қылларын, әпар атлар көптен шауып ұзды, һәм һавада бітті. Үпкәдә кисек баш күк, аға біздің тұрмыш. Кеше шулай, бүгін, ертеге.